Основная миссия, которая наша, это сохранение здоровья и спасение людей. Әлеге онлайн аралашу сәгать ярым барды. Халык борчыган сорауларын Татарстанның төрле районнарыннан җибәрә. Күбесе авыру статистикасы, үлем очраклары, ковидлы хастаханәләрдәге урыннар саны һәм Чаллыдагы хәл белән кызыксына. Министр сүзенә караганда, быел үлем очраклары артмаган. Ясалма сулыш алдыру аппаратлары җитәме дигән сорауга Марат Садыйков республикада бүген шундый җайланма булган 902 урын барлыгын әйтте. Әлеге аларның 58-і генә файдаланыла, барысы да коронавируслы авыруларда түгел. Это не переполнено, мы должны понимать. Хастаханәләр тулы түгел, шуны да аңларга кирәк. Пациентлар өйләренә тулысынча савыккан килешкенә кайтып китәргә тиеш. Һәм тагын бер кат әйтәм, алар арасында пневмонияле авырулар да бар. Ковидка бәйле хәл соңгы 3 айда медицина системасы өчен шын сынауга әйләнде, ди министр. За это время мы набрали опыт. Бу вакыт эчендә без тәҗрибә тупладык, әзерләндек. Мисал өчен безнең президент Рөстәм Миңнеханов карары белән йогышлы авырулар хастаханәсе төзелә. Аны 15 августта эшләтеп җибәргә җыенабыз. Коронавирус кешеләрнең аңын үзгәртте. Яңа шартларда яшибез. А вот коронавирус, который появился, он изменил нашу психологию, изменил реалии. Мы сейчас живем в новых реалиях. Һәм гадәти тормышка мөгаен 2021 елда гына әйләнеп кайтырбыз диләр. Шулай булгач авыруның икенче дулкынын көтергәме соң һәм пандемиянең иң куркыныч чоры уздымы әле? Марат Ильич, ну пик можно сказать, что мы прошли? Или... Пик, можно сказать, прошли. Я не исключаю второй волны. Сегодня федеральный министр Мурашко Альберт Михайлович сказал о том, что мы выйдем на обычную жизнь в феврале, вот, официально, 2021 года. Автоколада яшәүченең Ярчалыда үлем очраклары күп булу һәм хастаханәләрдәге чират турындагы соравына сәламәтлек саклау министры булай дип җавап бирде. Мы не знаем, пациент ковидный или не ковидный. Пациентны хастаханәгә китергәндә без аның ковидлымы, юкмы икәнен белмибез. Ярчалыда да шул ук хәл. Анда авыруларны башта ковидлы, ковидсызга бүлү бара. Вируссыз пневмонияләрне бер дәвалау учреждениесенә җибәрәбез. Диагнозы расланган пациентлар провизор госпитальгә китә. Чаллыда исә билгеле бер вакытта үз җае белән һәм ашыгыч ярдәм аша килүчеләр агымы шул кадәр була, кабул итү пункты аларны тикшереп бетерә алмый. Мин үзем йогышлы авырулар хастаханәсендә булдым. Кызыл зондагы һәр пациент белән шәхсән сөйләштем. Ивылда 4 кеше ята иде. Я сам съездил, был в инфекционной больнице. Прошли в красные зоны, оделись, посмотрели. И с каждым пациентом лично поговорил. С каждым пациентом. Хочу сказать о том, что на ИВЛ лежало 4 человека. Министрга бирелгән сорауларның күбесе рәсми саннарга кагыла. Аны санау бик катлаулы булып чыкты. Одна часть разделилась, что мы снижаем статистику от коронавируса. И вдруг появилась вторая группа, большая группа, которой мы ставим ковид и ставим диагноз. Халыкның бер өлеше без статистика саннарын киметеп күрсәтә дип саный. Хәзер менә икенче төркем барлыкка килде. Алары ковид диагнозы гына куябыз дип саный. Ковид вирусны табып, клиник билгеләрен ачыклап һәм өченчедән аерым алым белән куела. Әйтик, компьютер томографиясе. Тик кайвакыт аны табып булмый һәм тискәре анализ нәтиҗә бирә. Министр вирус йоктырган медицина хезмәткәрләре турында да мәгълүмат китерде. Алар 400 кеше. Күбесе ковидка кагылышы булмаган медицина оешмаларыннан. Табибларга матди ярдәм күрсәтү һәм мөрәҗәгатьләрне карау дәвам итә, диде Марат Садыйков. 5000 артык табиб Путин акчаларын алган инде, бу якынча 500 миллион сум. Июнь, значит, который будет выплачен, конечно, в июле. Чираттагысын июль башында түләргә тырышачакбыз. Кемгәдер акча түләнмәде дигән мөрәҗәгатьләр кискен кимеде. Алар бар, тик аз. Һәрберсен беләбез һәм хәл итәбез. Узган атнада Татарстанга кайтарылган авифавир даруын куллана башлаганнар. Хәле авыр булган пациентларга авырып терелгән кешеләрнең антитәнчекләреннән ясалган сыекча салына. Сентябрьгә вектор вирусология үзәгеннән вакцина көтәләр. Ул КФУда да ясала. Вирустан саклану өчен исә министр Роспотребнадзор таләпләрен үтәргә киңәш итте. Ара саклау, битлек, перчатка кию. Рания Абдрахманова, Зарина Әхмәтова, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.